Исәнмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина олға таба қой бір темалар турында қысқаша. Быйыл илебез Бүйүк Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгын билгеләп үтәчәк. Чаллыда нинди чаралар каралган? Яңа эскәмияләр, тротуарлар һәм пандуслар Зә бистәсендә безнең Ишегалды республика программасы буенча эшләр башланды. Яңа эскәмияләр, тротуарлар һәм пандуслар Зә бистәсенең 18-нче комплексында безнең Ишегалды республика программасы кысаларында эшләр башланды. Халык әйтүенчә, территорияны төзекләндерүне алар 45 елдан артык көткән. Ишегалды ничек үзгәрәчәген безнең төшерү төркеме белде. Юллар начар, машина кую урыннары һәм ял итү зоналары җитми. Зә бистәсенең 18-нче комплексында яшәүчеләрнең күбесе үз Ишегаллары турында нәкъ менә шулай сөйли. Төзекләндерелгән территорияны алар түземсезлек белән көтәләр. Эш кайный, яңартылган Ишегалдын халык берничә айдан бәяли алачак. Конечно, рады, потому что дороги очень ужасные, с коляской нигде толком не проехать. И площадка детская, конечно, тоже была ужасная. Постоянно качели эти ломались, как бы уж я объявляла и в ЖЭК звонила, постоянно они делали. Конечно, мы так долго ждали этот момент, очень долго ждали. Конечно, придется потерпеть все это безобразие, но потом будет все красиво. Җирле халыкны борчыган бердән-бер әйбер вакытлыча уңайсызлыклар түгел, киселгән агачлар. 40 елдан артык элек тирән һәм каен утыртканнар, хәзер алары юк. Шул халкы яшеллексез калу өчен борчыла. Срубили все деревья, которые надо, которые не надо, и которые даже должны были остаться. Рубят без разбору. Нам как сказали, генподрядчику вот эти будут мешать. Он сказал, что вырубили. Я не знаю, мы скоро будем жить как в пустыне. Голые дворы, даже вот березы очень жалко. Хәзерге вакытта территорияны төзекләндерү өчен әзерлиләр. Эшчеләр 18:08 йорты янындагы тротуарны яңарта башлаганнар инде. В данный момент убирается старый асфальт, дорожные тротуарные покрытия. Потом это все обновится, будет новый двор, новые дороги, пошире немножко, получше, поудобнее для пешеходов со всякими съездами, заездами. Республика шәһәрләрен үстерү институтының баш архитекторы сүзләренә караганда 18:07, 18:08 йортлары Ишегалларында комплекслы төзекләндерү эшләре башкарылачак. Беренче чиратта җәяүлеләр өчен уңайлы маршрут һәм зур балалар майданчыгы ясалачак, машиналар йөрү өлешен киңәйтәчәкләр. Проектировщик Кирилл Белага предусмотрел подходы к детскому саду Айболит и тротуар вдоль улицы Комарова. Благодаря расширению проезжей части будет выполнено дополнительно 71 машиноместо. Суммарно во дворе станет 102 места для временной парковки, что позволит исключить стоянку на тротуарах и упорядочить парковку. Для детей будут обустроены 4 игровые зоны на песчаным покрытии. Майданчык төрле яшьтәге балалар өчен уен комплексларын һәм спорт белән шөгыльләнү өчен тренажерларны үз içine алачак. Тротуарлар буҗра принцибы буенча салыначак. Балалар самокатларда һәм велосипедларда юлларга һәм парковкаларга чыкмаячак. Проектта тротуарларда, пандусларда каралган. Баш архитектор билгеләп үткәнчә, быел Зә бистәсендәге 18-нче комплексның барлык Ишегаллары да төзекләндереләчәк. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Яшьләргә патриотик тәрбия бирү белән шөгыльләнергә хыяллана. Кам охшаматлы чаллы хәрби хезмәткәре Батырлар Татарстан геройлары республика программасында катнаша. Ул 2022 елдан алгы сызыкта анда өлешчә мобилизация барышында эләгә. Шушы вакыт эчендә берничә тапкыр бүләкләнгән. Бүген безнең төшерү төркеме ватанны саклаучы белән һәм аның гаиләсе белән күреште. Кама кушаматлы хәрби хезмәткәр кыска вакытлы ялда ул күп вакытын гаиләсе белән бергә үткәрергә тырыша. Алгы сызыкта ул 1-нче мотоукчы батальоны командиры. 2024 елның 30 сентябрьннән Угледарда штурм хәрәкәтләрен җитәкли. Дошман уты астында штурм төркемнәре белән идарә итә. Анда шәхси составны югалтмыйча хастаханә комплексы территориясын чистартуга ирешәләр. Җиңү байрагының копиясын нәкъ менә аның хәрби иптәшләре урнаштыра. Моның өчен ватанны саклаучы батырлык орденына лаек була. Моя рота первая зашла в город, вот, без потерь, вот, закрепились, повесили флаги Республики Татарстан и флаг Победы. Моя рота заходила с юго-западного направления, другие подразделения 29-й армии с другого направления.
То есть мы как бы взяли их в клещи. Вот. И этот успех. Камы кушаматлы хәрби хезмәткәрнең гаиләсе оның уңышларына ышана. Якыннары сүзләренчә, ир үзенең Бөек Ватан сугышында катнашучы бабасын эзләре буенча киткән. Ул җиңүне Калининградта каршылый. Хәзер оның оныгы шулай ук территорияләрне фашистлардан азат итә. Илдарны жараттылар, Илдарым бабасы кебек. Бабасы ул эзләп тапты бабасының кайларда сугыш юлында йөргәннәрен. Мин дә хәзер дә инде бабай юлыннан йөрим дип кайткач сөйләштереп утыра инде ул безнең белән. Шул Аллага шөкер исән булсыннар. Бабасы кебек исән сугыштан кайтып, бабасы кебек тагы шундый зур урыннарда эшләргә Ходай насыйп итсен. Камы кушаматлы хәрби хезмәткәр яшьләргә хәрби патриотик тәрбия бирү белән шөгыльләнергә тели. Шуңа күрә ул Батырлар Татарстан геройлары программасында катнаша. Мин бер кашын уйламаган иремнең сугышка китер дип. Андый уй бер кашын да башка килмәде. Безнең өчен бу шундый көтелмәгәнрәк булды инде. Баштарак бик авыр булды. Көтергә аннан телефон звоногы инде. Иремнең анда баруын барып шундый ике орден мужества алуы минем өчен безнең өчен ул бик зур горурлык. Батырлар Татарстан геройлары программасы Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов башлангычы белән тормышка ашырыла. Бу ил башлыгы Владимир Путин тарафыннан гамәлгә куелган Геройлар вакыты Россия программасының аналогы. Махсус хәрби операциядә катнашучылар хакимият органнарында һәм дәүләт компанияләрендә эшләргә мөмкин. Республика программасында катнашу өчен 1600-дән артык хәрби хезмәткәр заявка биргән. Алар арасында 104 кеше илнең 33 төбәгеннән. Алар үз тормышларын Татарстан белән бәйләргә планаштыра. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яршалыдан сугышка 14 мең кеше киткән, аларның яртысы өйләренә кайтмаган. Әлеге мәгълүматларны башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Венер Харисов җиткерде. Апрель аена бирелгән мәгълүматлар буенча шәһәрдә 428 Бөек Ватан сугышы ветераны яши. Быел ил җиңүнең 80 еллыгын билгеләп үтәчәк. Яршалыда нинди чаралар планлаштырылган? Тулырак алдагы минутларда сөйләрбез. 9 майда Чалда Муса Җәлил һәйкәле янында митинг үтәчәк һәм Ватан ана мемориаль комплексы янында мактаулы каравыл алышыначак. Шулай ук оркестрның балалар катнашындагы хоры белән чыгышы планлаштырыла. Бәйрәм парады да узачак. Ул 41 расчёттан торачак. Алар арасында махсус хәрби операциядә катнашучылар, студентлар, мәктәп укучылары, атлы кавалерия һәм башкалар булачак. Праздничные мероприятия продолжатся в 3 районах города. Будет организована реконструкция полевой кухни, солдатской каши в Автозаводском, Комсомольском, Центральном районах. Запланировано проведение праздничных и торжественных мероприятий на площадках Парка Победы. Кичке сәгать 5-тә майданда безнең байракларда җиңү сүзе язылган дип исемләнгән театральләштерелгән тамаша башлана. Беренче өлештә тыныч вакыт күрсәтеләчәк, соңра аны Бөек Ватан сугышы башлану алыштырачак. Икенче бүлектә бүгенге геройлар турында хикәя көтелә. Более 4000 наших челнинцев, земляков с оружием в руках защищают интересы нашего государства. К сожалению, есть и погибшие. И, безусловно, память о погибших, память о подвигах живых воинов, она должна быть увековечена в нашем городе. 18 сәгать 55 минутта фашизмга каршы көрәштә һәлак булучылар истәлегенә 1 минутлык тынлык булачак. Кичә иҗат коллективлары чыгышы һәм салют белән тәмамланачак. Катнашучыларның гомуми саны 3000-нән артык булыр дип көтелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Җиңел уңайлы төрле төсләрдә үкчәле һәм үкчәсез, иң мөһиме кулай бәяләрдән. Белорус ая киеме янәдән Яршалыда табигый материаллардан һәм яхшы бәядән сыйфатлы ая киемне Муса Җәлил урамы 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бирдә Белорус ая киеменең язгы һәм җәйге коллекциясе ир-ат һәм хатын-кыз модельләренең киң ассортименты беркемне дә битараф калдырмаячак. Модель хорошо подойдет тем, у кого имеются выпирающие косточки. За счет своей большой полноты и высоты носа данные туфли подходят на любую ширину стопы. Благодаря застежке липучки нашим посетительницам с высоким подъемом гарантировано удобство надевания и снятия, даже при отечности ног. Подошва из вспененного полиуретана с добавлением каучука прослужит долго благодаря своей амортизационной способности.
Тәкъдим ителгән барлык моделләр фабрикада җитештерелә. Тәҗрибәле консультантлар һәркем өчен уңайлы һәм кулай бәяләрдән аяк киеме сайларга ярдәм итәчәк. Моннан тыш күргәзмәдә төрек текстиле дә тәкъдим ителгән. Я всегда покупала белорусскую обувь. То есть удобные и очень прочные, потому что натуральная кожа. Удобно кому, какие ноги у кого. Уңайлы аяк киемне һәм төрек текстилен Яр-Чаллыда Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бүгінгі менә шулар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. А теперь пункт 5. Рис в варочных пакетах 79,90.